Хәерле кич, бик күп йогышлы авырулар, төрле ялкынсынулар, гормональ һәм эстетик проблемалардан хатын-кыз үзен саклап кала ала, әгәр үз сәламәтлегенә игътибарлы булса. Әгәр хатын-кыз үз сәламәтлегенә игътибарлы булса, бәлки хыялда булган йөклелек тә артык көттөрмәс иде. Бүген йөклелеккә тәэсир итә торган сәбәпләр, эко һәм суррогат әниләр турында сөйләшербез. Хөрмәтле кунаклар белән исәнмесез, килгәнегез өчен зур рәхмәт. Беренче сорау. Хәерле кич һәм беренче сорауны без билгеле Наилә ханым сезгә бирербез. Йөклелеккә тәэсир итүче сәбәпләр, нинди сәбәпләр ул? Йөкле хатын-кыз иң беренче сау сәламәт булырга тиеш. Һәм аның тормыш иптәше ул да сау сәламәт булырга тиеш. Чөнки менә зәгыйфь үсентедән зәгыйфь бала барлыкка килә. Кайсы вакытта барлыкка килми дә. Чөнки бүгенге көндә хатын-кызлар кысырлыгына түгел, иратлар кысырлыгы да бик зур әһәмияткә ия. Шуңа күрә әти-әни булыр алдыннан хатын-кыз да, ират та үзләренең сәламәтлеген тикшерергә тиешләр, поликлиникага барып, анализларны биреп, УЗИларны узып, бөтен сәламәт тешләренә хәтле бөтенесен рәтләп, шул очракта исән-сау планлаштырып дип әйтәм инде. Шул очракта инде менә зәгыйфь үсенте булмый, сау сәламәт үсенте, йөклелектә бернинди проблемаларсыз уза, һәм дә инде бала табу чорыда бернинди проблемаларсыз була. Менә тапшыруны башлаганда ук әйттек, үз сәламәтлегенә яшьтән үк игътибар булса хатын-кыз, бәлки проблемасы да булмас иде. Бәлки дип әйтергә кирәкме, яки монда 100% әйтеп буламы? Чөнки ул бит әле сәламәтлекне яшьтән кайгыртуга гына корылмый, кемнеңдер табигатьтән, тумыштан да булырга мөмкин. Никадәр процент менә үзен яхшы, сәламәтлеген яхшы тоткан очракта яхшы ана була ала дигәнне белдерә. Ул инде яшүсмер чордан килә. Бу бит инде япь-яшь вакыттан җинси тормыш, ул инде хроник авырулар белән тәмамлана. Һәм шушы хроник авырулар шушы кысырлыкка китереп җиткерә. Бу егетләрдә дә, кызларда да, чөнки япь-яшь егеттә хронический простатит дигән авыру куялар. Аның бөтен җирләре менә спайклар белән, шундый җепле, шундый ниләр белән бәйләнеп, ул инде әти булу бәхетен бик ничек дип әйтим соң, проблемалар барлыкка килә. Һәм дә аннан соң тагын бер нәрсә бар. Безнең бит инде бүгенге көндә интернет бик зур йогынты ясый. Аны укыйлар, бик тырыша ябыгалар. Бу ябыккан очракта кайсы бер яшүсмер кызларның күрем килми торган очраклары да бар. Чөнки алар менә бөтен гормональ система без бит Аллаһ Тәгалә тарафыннан ясалган механизм дип әйтим инде, менә кешенең организмы. Әгәр дә берәр җирдә генә кителсә, ул бер үзе генә кителми, бөтен система ишелә. Менә ул очракта да калкансыман биздә бик теге зур ни кичерергә мөмкин инде, зарарлык. Һәм дә инде хатын-кызның җинси органнарда бу инде гормональ менә шушындый зарарлыкка китерә дип әйтәм. Сәбәпләрен кыскача гына. Монда димәк, тәртипсез җинси мөнәсәбәтләр, суык тидерү, аз хәрәкәтләнү, сез әйткән үзен әле дәвалау дигәндә очраклар бар. Үзен дәвалау, менә шушы кирәкмәгән диеталар, кирәкмәгән ябыгулар, кирәкмәгән үзенә үзе диагноз куеп, форумнарда утырып, берсенә берсе киңәш биреп, менә шушы кирәкмәгән нәрсәләр, яшүсмер кызларга. Экология да бар, әмма ул экология менә шушы нидә беренче урыннарда тормый дип әйтим. Менә бала таба алмаган хатын-кызлар статистикасы бармы? Бесплодие безнең менә бүген артамы, кимиме, ничегрәк? Гөлнара ханым. Бүгенге көндә бесплодие статистикасы әлбәттә арту ягында. Ул хатын-кыз ягыннан гына түгел, ир-ат ягыннан да гына артып бара. Ни өчен ир-атта да арта икән? Ир-атның сәбәбе булып шул йогышлы чирләр белән авырту, постоянный стресс, эштә, өйдә, юлда, бөтен җирдә хроник стресс, күп очракта утырып эшләү, шул хроник простатитка китерергә мөмкин. Бик еш кына шундый сүзләр ишеткәнем бар минем. Әллә ничә врач миңа инде син ана була алмыйсың дигән диагноз куйдылар. Мин теге яки бу белгечкә мөрәҗәгать иттем, альтернатив белгеч булырга мөмкин, һәм Аллаһның рәхмәте белән балага уздым диләр. Динар, сезгә сорау. Вердикт соңгы була аламы, хәтта берничә табиб сиңа син ана була алмыйсың дисә дә? Бу соңгы шикме ул? Юк, соңгы түгел.
Biz 12 ай узганнан соң гына әйтә алабыз. Нинди анализ бар, хатын-кыз бирсә дә, ул анализлардан әйтергә мөмкин түгел. Буламы, аны яклылык булмыймы? Безгә 12 ай кирәк 35 яшькә кадәр, 36 яшьтән соң без 6 айлыгына көтәбез йөкләнекне. Булмаса, инде репродуктологларга барырга кирәк. Демәк, 12 айдан соң инде вердикт бу тәгаен була ала. Әйе. Балага узалма, ул психологик проблемалар белән бәйле була аламы? Әлбәттә, монда моның психологик кешенең психик халаты ничек булу да бик зур йогынты ясый. Менә әгәр дә без инде беренче чиратта психологлар һәр вакытта да медицина ягын карыйбыз, әгәр дә менә минем балам юк дип психологка киләләр икән, без аларны беренче чиратта врачларга җибәрәбез. Әгәр дә инде врачлар әйтәләр икән, сезнең сәламәтлегегез 100% бала табырга әзер, монда бернинди тайпылышлар да юк диләр икән, бу чиратта инде без менә моның психологик аспектын тикшерә башлыйбыз. Монда инде гаиләнең бәйлелеге дә булырга мөмкин. Баланың ул кыз бала, мәсәлән, кыз бала була икән, ни өчен ул нинди гаиләдә үскән, ата-анасы белән аның мөнәсәбәтләре ничек? Монда гомумән балага карата аның мөнәсәбәте булар барысы да йогынты ясый. Без инде монда бер кадәр медицина ягыннан сәбәпләрен аңлатырга тырыштык, бала алып кайта алмауның. Динебез моңа нинди аңлатма бирә һәм бала алып кайта алмаганны аңлаган ата-аналар моны ничек кабул итәргә тиеш? Аллаһ субханаһу ва тааля бу дөньяны безгә сынау дөньясы итеп биргән, имтихан дөньясы итеп биргән һәм нинди сынау булмаса да без аны менә гаиләләр бер-берсен күңелен күтәреп бергә үтәргә тиешләр. Һәм Аллаһка шөкер, менә күрәбез, хәтта мәчетләрдә дә шундый кемгә диагноз куйдылар, баланы таба алмыйсыз, әти, әни була алмыйсыз дип, эшкергәч, ниткәч, дугаларын кылгач, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәала исән саулыгын да бирә, балага да үзе алалар Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә менә бер кашан да аларның күңелләре төшмәсен, ләкин менә ничек монда әйтелгән иде, кайсы диннән карамасак да, һәр бер дини китабында язылган, безнең балаларыбыз яшь чагыннан ук үзләрен сакласыннар, әдәп, ахлак, тәрбия булсын. Шул ук вакытта менә без иратлар, Аллаһка шөкер, без хөкүмәткә бик рәхмәтле, чөнки элек һәр вакыт хатын-кызны карый иделәр, ничек микән, төрлечә менә гинекологиялар башка. Хәзер Аллаһка шөкер, ирләрне дә карый башладылар. Шуңа күрә менә хөкүмәт поликлиникаларга да рәхмәт, ирләр дә йөрсеннәр, үзләрен тикшерсеннәр. Хәтта мин аны әйтер идем, менә хөкүмәт тә аны әйтә, әле никахка хатлы җегетләребездә булачак ират, булачак хатыны да бергә шушы тикшерүләрен үтеп, шунда карасыннар һәм саклансыннар. Бәлки табиблар дәлилләрдер, бәлки Аллаһ Тәала шулай тәкъдир кылган, алар бер-берсенә туры килмиләрдер. Менә шушыларын белсеннәр, карасыннар һәм иншалла Аллаһ Тәала ярдәм итүче бер кашанда күңелне төшермәсеннәр. Шулай да менә әйтәләр бит. Бу әйтеп кенә бетерим мөмкин булса, име? Теге сорауга җавапны алмадык. Ни өчен миңа Аллаһ Тәала шундый язмыш биргән? Ни өчен минем балам юк дип килүчеләр дә юк түгелдер? Ничек сез ничек җаваплыйсыз аларга? Ничек итеп тынычландырасыз? Үзләрен ничек тынычландырырга тиешләр алар? Менә мисал итеп китерәм, килде бер пар, 20 ел бала юк. Кайсы табибта гына булмадылар, кая гына йөрмәгәннәр, шул ук экаларга да барганнар, файдасы юк. Аллаһка шөкер, үзләре дә җылый дугаларын кылып, шунда шушы булачак әнигә әйтәм, бәлки яшь чагында искә төшерегез, бәлки берәр гынах бар. Кемнедер үпкәләттердегез, тагын нәрсәдер, бәлки ләгънәт кемдер укыган, шунда менә шуны искә төшереп, шул кешедән гафу үтенегез, әйдәгез дуа кылыйк, эшкәрик дип, аннары балага узга җилап килде, әйе хәзрәт бар иде дип, менә Аллаһның рәхмәте белән шул кешене таптым ди, гафу үтендем ди, Аллаһ Тәала биргән. Шуңа күрә бер кашанда күңел төшермәсеннәр. Мәсәлән, менә мине үземне, әни урыннары җәннәттә булсын, 46 яшьтә тапкан. Аллаһка шөкер. Сау сәламәт, әлхәмдүлилләһ. Беләсезме, хәзрәт, әле бит әти, әни булырга безнең дугалар һәм эшкәрүләр генә түгел, эко да ярдәм итә. Менә бүген экога мөрәҗәгать итүчеләр алар елдан-ел арта. Ничә проценты чыннан да бәхетле әни белән әти була?
иконың файдасы яшьтән килә. Безнең 35 яшькә кадәр ико файдасы беренче тапкырга 30-35% була. Ләкин 38 яшьтән соң бик каты итеп арта. Һәм без 40 яшьтә бер 6 эмбрион күчертергә кирәк бер бала өчен генә. Хәзрәт, менә монда медицина вәкилләре һәм алып баручылар дуалар ярдәм итмәгәндә ико ярдәм килсә дисә дә, без бик беләбез. Ико ярдәм итер өчен дуа кирәк, ико ярдәм итер өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте кирәк. Ярыймы ул? Аллаһның рәхмәте белән менә Аллаһ Тәгалә бу дөньяны яраткач безгә тәртипләрен аңлаткан. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый, һәм нинди яңа менә шушы гыйльми үсеш булсынмы, ул яңа методикалар булсынмы, ул бар кануннар кайсылар, менә Аллаһ Тәгалә әйткән теге харам ау халал. Мәсәлән, без һәрбер китапта, һәрбер диндә әйтелгән зина мәсьәләсе. Зина мәсьәләсе. Шуңа күрә зинаны ничек без куллансак та, файдагамы, нәрсәгәме, ул харам. Менә экага кайтканда, шушы зина мәсьәләсе кашан чыга, кашан менә шушы материал мәсьәләсендә, биоматериал мәсьәләсендә. Әгәр дә ки ул никахлы әтинеке һәм никахлы әнинеке икән, дин аны рөхсәт итә. Дин аны рөхсәт итә. Әгәр дә анда донор куллана икән, ул вакытта бу баланың әтисе донор санала. Менә шуңа күрә сезнең аша да шушы иратларыбызга, җегетләребезгә кемнәр хәзрәт, мин тырышам, менә донор булырга, менә синең дөньяда күпме бала икән, син алар өчен Аллаһ алдында җавап бирәсең. Ягъни бу бала бу никахлы әтинеке дип саналмый, шушы кем бу биоматериалны биргән, ул әти дип санала. Дин күзлегеннән. Ул әти дип санала, һәм ул зинадан туган бала дип санала. Әлбәттә, без ул балага исем дә кушабыз, нитәбез, ул мусульман баласы булып үсә, ләкин сәбәбе зина. Шуны без әзрәк сак булыйк, һәм менә сезгә дә тырышыгыз, аны яшьләребезгә өйрәтергә, аңлатырга. Әлбәттә, без дә әйтәбез, иртәрәк никахлашыгыз. Чөнки хәзер 35-40 яшьне көтмәсеннәр иде, иртәрәк балага уссыннар иде. Менә ико ысулы белән туган бала ул аерыламы, юкмы икән, без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Тапшырыбызның беренче өлешенең ахырында без эко темасын күтәрдек. Әйдәгез, җентекләп шушы темага кирип алыйк. Бармы аерма ико аша дөньяга килгән бала һәм табигый рәвештә? Әлбәттә, инде монда файдасы табигый рәвешкәдер, ләкин нинди аерма? Шуны ишетәсе килә, беләсе килә. Сезме, аның бер аермасы да юк. Чөнки бу бит инде биологик материал. Менә хатын-кыздан күкәй күзәнәк алына, ираттан аның биоматериалы алына, һәм бу инде лаборатор кыяфәттә бу баланы үстерәләр, яралгы барлыкка килә, һәм дә инде 5нче көнгә бит аны хатын-кызның аналыгына урнаштыралар. Ул генетически шулук әти, әни баласы була. Әгәр дә ул, менә хәзрәт Рөстәм хәзрәт әйтеп китте, ул әгәр дә гаиләдән шушы хатын-кыздан, шушы ираттан туган бала булса. Ә бит әле эко күп очракта менә 40 яшьтән соң инде хатын-кыз күбесе аның күкәй күзәнәге ушы генетик материал була алмый, ул очракта аны алалар донорская яйцеклетка дип әйтәм инде, донордан алган күкәй күзәнәк була. Ул очракта инде ул генетик шушы кешенең иратның биоматериалы аныкы була, ә хатын-кызныкы инде донор күкәй күзәнәк була. Андый очракларда бар. Ул хатын-кызның баласы булып саналамы соң, юкмы? Юридик яктан әйе, була юк, генетик яктан донор ни була, баласы була. Менә бу эко очрагын нинди проблема аркасында табигый аталыны барлыкка килми. Бу ата күзәнәкнең хәрәкәтсезлеге аркасында, бу ана күзәнәк кабул итмәгәнлектәнме? Менә бу проблемасы кайда аның? Шундый проблемасы аның иң башыннан әйтеп киткән, менә яшүсмер чактан башланган ялкынсынулар, йогышлы авырулар һәм ул чиракта инде маточный трубы дип әйтәм, менә аналык көпшәләре ялкынсынып, алар клейләнеп бетәләр, аннан уза алмый яралгы. Һәм дә инде менә ират күп очракта менә хәзер көн сайын шул зур проблемага әйләнеп бара. Хатын кызның кысырлыгы белән бер рәттән ират кысырлыгы бара. Тигезләштеләр. Чөнки менә элек бит инде алалар иде күгәй күзәнәкне, һәм анда сперматозоидлар биомассаларын җибәрәләр әле. Хәзер андый ни барлыкка килми.
алып, тишеп, инъекция сперматозоида дип атала инде, икси дип атала аның манипуляциясы. Менә шушы хатын-кызның күкәй күзәнәгенә тыгып куярга кирәк. Гади тел белән әйткәндә, хәзер ир-атның күзәнәге дә хәлсез. Менә шуңа күрә гаилә елы Рөстәм хәзрәт бик дөрес фикерләр әйтте. Бу иң башыннан менә шушы тәрбия мәсьәләсен, әхлак мәсьәләсен, гаилә кануннарын, менә аларны гел сөйләп торырга кирәк. Табибларга да, психологларга да, хәзрәтләргә дә без аны бөтен яклап күрсәтеп торырга тиеш. ИКО, берничә тапкыр ИКО ясаткан кешеләр бар бит. Менә Гүзәл ханым, белгәнемчә, сезнең дә шундый теге тарихыгыз бар, якын кешегезнең. Әйе, әлбәттә, менә балага тәсире дигән очракта шуны гына әйтеп китәсем бар, әйтәсем килә. Барыбер ничек кенә уйласак та, менә нинди шартларда, психологик шартларда бала туган шушы ИКО белән, алар барысы да бәйле балага. Әгәр дә психологик яктан гаилә сәламәт икән, бала ИКОдан туган бала, ул да сау сәламәт була. Минем менә якын кешеләрем арасында хәзер инде балага 13 яшь, бик акыллы, бик сөйкемле, сау сәламәт бала үсеп килә, аңа хәзер 13 яшь. Практикада булган очракларда бар. Анда инде катлаулырак ситуация гаиләдә, анда инде бала, менә бу ИКОга мөрәҗәгать иткәннәр, бала гаиләне саклап калыр өчен тудырылган ул вакытта. Ир белән хатын арасын саклап калыр өчен алар ИКОга мөрәҗәгать иткәннәр. Һәм инде балага ул вакытта 3 яшь иде, бала сөйләшми, баланың агрессиясе бик күп, чөнки ата белән ана арасында киеренкелек бик зур, һәм бала моны ул күтәрә алмый. Һәм инде аның психикасына аның йогынтысы зур. Менә бу очракта тагын Айдар статистика мөрәҗәгать итәсе килә. Һәм бүгенге көндә менә бу ИКО дәүләт программасы буларак ничек түләнә? Бу түләүле хезмәтме? Безнең махсус программалар бар. Һәм 3000-га якын шулай бит хатын-кызлар бүгенге көндә чиратта торучылар. Бу бик зур сан. Бу теге бөтен кешегә дә чират җитә дигән сүз түгел ел дәвамында, ләкин дәүләт тарафыннан финанслана, махсус федераль программа бар, һәм сәламәтлек саклау кысаларында ОМС, ягъни мәҗбүри иминиятләштерү системасына да кергән әлеге программа, ләкин менә безнең 90-80 елларда Наилә хәтерләргә тиеш махсус кабинетлар бар иде. Бу гаиләне планлаштыру кабинетлары. Шундай мен үзем дә берничә тапшыру төшердем әлеге кабинетларда. Анда бар махсус уролог, андролог, сексопатолог ирләр өчен һәм гинеколог, шулай ук сексопатолог хатын-кызлар өчен. Һәм инде анда балалар киләләр 13-14 яшьтән. Балалар дип әйтим инде, кешеләр. Яшүсмерләр 13-14 яшьтән. Чөнки җинси менә бу җитлеге вакыты дөрес җитлегәме, юкмы? Бүгенге көндә реформалар нәтиҗәсендә әлеге гаиләне планлаштыру кабинетлары бөтенесе дә юкка чыгарылды. Алар берсе дә калмады. Кызганыч бит бу. Кызганыч Россия дәрәҗәсендә һәм инде республика дәрәҗәсендә бигрәк тә һәм күптәннән инде сүзләр алып барыла махсус ирләр өчен урология үзәге барлыкка китерү. Ягъни менә бу бөтен Татарстан өчен урология, андрология үзәге махсус бар, тик ирләрне карый торган махсус үзәк. Теге отделениялар һәм теге диспансерлаштыру вакытында гына карау түгел, менә ул ирләрне махсус тикшерү, җентекләп тикшерү. Менә безнең битне бар кризис йөклелек үзәге, безнең министр Миннуллин ачты менә узган елда. Һәм инде анда эш теге абортлар белән көрәшү, абортларны юк итү, аларны киметү һәм менә шушы кризисны беременность дип аталган үзәктә эшләр кайный. Анда чыннан да эш бик күп, анда психологлар эшли, ләкин менә теге ирләр турында әйтелде бит инде. Ирләргә барыбер бүгенге көндә игътибар юк дәрәҗәсендә. Аларны китертеп булыр микән соң анда? Үзе менә теге барасың. Өйләнгән булсаң китертерләр. Ләкин өйләнү турында сүз айваз бармы? Өйләнгәнче кадәр. Чөнки менә без совместимость турында әйтәбез бит. Алар ир белән хатын бер-берсенә гомумән туры килмәскә мөмкин. Менә чират зур дидегез, әйме? Шушы сорауга гади генә аңлатма бар. Ни өчен чират зур? Ул шуның кадәр авыр процессмы? Аның процедурасы кыенмы? Ни өчен шундый? Чөнки бер ясалган вакытта гына процесс уңай тәмамланмый. Бер хатын-кыз ничә 6 тапкыр, 5 тапкыр килергә. 6 тапкыр ясау хатын-кыз организмына ничек тә әсер итәсең? Динар. Мәсәлән, бер кызга бер ИКО процедура гына ясыйбыз да, анда була 6 эмбрион.
Икенче хатын-кызга, мәсәлән, 10-40 яшь, без анда бер эмбрион гына алабыз. Һәм менә бу безнең ИКО процедура бер эмбрионга гына җитә. Яшьтән килә ул. Бик яшь булса, Агыман эко хатын-кызга ничек тәэсир итә? Аның сәламәтлегенә ничек тәэсир итә? Менә Луиза, синең сорауда җавабы бар. Аның сәламәтлегенә ничек тәэсир итә? Но бер нинди процедурада уңай тәэсир итми. Ул бит хатын-кыз, инде әгәр дә ул балага уза алмый икән, димәк аның 1-нче, 2-нче, 4-нче, 5-нче хроник авырулары бар. Бетте. Психологик ягыннан. Кызым, сез әйтәсез, хатын-кыз сәламәт булырга тиеш. Шул сәламәт булмаганга күрә үзе табалны бит инде булган. Мин кушылып кына әйтәсем килә инде. Менә иконы бит инде ясар алдыннан бу процедураны стимуляция стимуляция овуляция дип атала. Бу инде бер генә күкәй күзәнәк барлыкка килми. Шушы цикл барышында 6-7 күкәй күзәнәк барлыкка килә. Бу инде моны организмны кудыртып, гормоннар бирәләр. Конечно, йогынтысы бар. Начар йогынтысы дип әйтер идем. Чөнки менә кыз баланың бу дөньяда күпме күрем килүе, күпме ул хатын-кыз булуы, кайчан аның клиникс барлыкка килүе, ул аның инде үзенең күкәй күзәнәк формасында әнисе карнында булган очракта уже бөтенесе формалаша, әйе. Менә монда бит инде күпме күкәй күзәнәкне шулай итеп кудыртып, һәрбер эко сайын схеманы бозалар, гормональ бозыклыклар барлыкка килә, һәм дә инде климакс иртәрәк тә барлыкка килә. Бу да үзенә күрә начар йогынты ясый хатын-кыз. Менә җинси тәрбия турында без сүз кузгата башладык. Җинси тәрбияне дөньяви һәм дини яктан да карарга була. Дөньявилар әйтерләр, җинси тәрбия шундый булырга тиеш, сакланыгыз, дини әйтә, гомумән никахсыз мөнәсәбәткә кермәгез. Әйдә без бер алтын табыйк әле менә аеруча безгә татарларга, мөселманнарга аңлаешлы итик әле, чөнки ике фронттан ике төрле фикер әйтәләр алайса. Менә җинси тәрбия турында әйтеп китим әле, мин бу темага лекцияда сөйләгәнем бар. Җинси тәрбия дигәндә без күбрәк менә халык инде ул ир белән хатын арасындагы якынлыкны гына күздә тота. Ләкин җинси тәрбиягә керә әхлаки нормаларда, аңа керә гигиена таләпләре дә, сәламәтлек ягыннан да. Һәм инде менә шушы ниндидер бер өлешен алып тора ир белән хатын-кызның менә шушы якынлык кылу мәсьәләсе, шулай бит. Шуңа күрә җинси тәрбияне бала туганнан соң башларга кирәк. Гомумән бала туганнан соң гигиена шартларында баланы гигиенага да өйрәтергә кирәк, сәламәтлеген дә кайгыртырга кирәк. Әлбәттә, үсә төшкән саен аңа әхлаки нормаларны да, җаваплылыкны да, менә шушы якынлыкка килгәндә бала белән менә алар бит инде аларның теге җинси өлгергәнлек чорында аларның гормоннары күбәйгәч, аларның бит кайдыр бараслары килә. Менә бу вакытта ата-ана белән бала арасында җылы мөнәсәбәт булганда, балага аңлатканда, бала менә бу якынлыкны, җылылыкны эзләми читтән. Күп очракта ни өчен яшьләр иртә җинси мөнәсәбәтләргә керәләр? Чөнки алар гаиләдә менә шушы яратуны, җылылыкны тоймыйлар. Һәм алар бутыйлар шушы җинси якынлык белән эмоциональ якынлыкны бутап, менә шушы бушлыкны тутыру өчен алар баралар шушы юлга. Бу инде чынлап та менә күзәтелгән факт, бу шулай. Мөмкин булса, Гөлнар ханым, сездән ишеттер идек. Инде Рөстәм хәзрәтне ишеттек, җинси тәрбия дин ягыннан. Минем әйтеп китәсем килә, мин үз вакытында яшүсмерләрнең гинекологы булып эшләдем. Һәм күп медосмотрларга йөрдем, әйтеп китәсем килә. Кызлар менә ул вакытта җинси мөнәсәбәткә бик аз керәләр иде. Әллә ул бик күп вакыт үткән, әллә икенче дөнья булган. Ул нәрсәгә бәйле кыз кешеләрнең кайда укуларыннан. Дин ягыннан караганда, минем өчен, минем фикеремчә, бер генә юл бар. Бер нинди җинси отношениялар егет белән кыз арасында булырга тиеш түгел, әмма ләкин никахтан соң гына. Бүтәнчә юлны менә шушы ноктада тапшырны тәмамлыйк әле. Шуннан да балалары әлегә булмаган әтиәниләргә исән-сау балалар алып кайтырга, инде балалары булганнарга, бала хәсрәтен күрмәскә, алардан бары тик сөйнечле хәбәрләр ишетеп, аларның тәүфигендә, игелегендә яшәргә насыйп булсын диясе килә. Һәм без бүген әле суррогат әниләр турында да сөйләшергә дип җыелган идек, әмма өлгермәдек. Шуңа күрә бу темага сөйләшү алга табада булыр. Безнең белән булыгыз, безнең белән калыгыз. Рәхмәт. Бу тапшыру